Хуҗалыгында гына түгел, машина йөртүчеләрне дә үзгәреш көтә. Бу хакта ЮХИДИ башлыгы журналистларга җиткерде. Юлларда хәл яхшы түгел. Юл казалары арта, ай ярым эчендә 30 кеше һәлак булган. Федераль дәрәҗәдә штраф күләмен 5000 сумга җиткерү тәкъдиме дә яңгырады. Шөкер, яңа премьер Мишустин халыкның киреме аз булуга сылтап моны кире какты. Biraz гына алдарак Татарстан эчке эшләр министры Артем Хохорин да республика юлларында тизлек режимын арттыру тәкъдиме белән чыккан иде. Инде Казанның кайбер урамнарында тизлекне 100 километрга кадәр җиткерү мөмкин булачак. Дөнья шул кадәр тиз үзгәрә ки, 2024 елда юлларда пилотсыз КАМАЗлар чыгар дип көтелә. Шул уңайдан бу атнада Дәүләт Советы яңа канун әзерли башлады. Әлеге тәкъдимнәр барысы да без машина йөртүчеләргә ничек йогынты ясарсың? Киләсе репортажда. Тизлекне кискен арттырып, бер полосадан икенчесенә шашка кебек күчеп йөрү. Шәһәр эчендә яшь егетләр ярыш уздыра. Шуны видеога төшерә һәм социаль челтәргә лә кем күбрәк кагыйдәне боза, шуның кадәр яхшырак саналар. Бу Пушка Racing формаль булмаган төркемнең YouTube'тагы каналыннан алынган видеолар. Егетләр үзләренең бу төркемдә булуын яшермәй, полиция вәкилләре белән торып аралаша, машиналарына махсус наклейка ябыштыра, тәрәзәләрне караңгылата һәм дрифт өчен тәгәрмәчкә сыек май сала. Тизлек алар өчен адреналин ул, ләкин нәтиҗәсе нинди? 2 минуты водитель дышал. Казан урамында ике егет зур тизлек белән барганда идарәне югалта һәм баганага бәрелә. Шундук жан тәслим кылалар. Каршы якка чыккан булсалар, фаҗига тагын да аянычрак булыр иде. Әлеге ике егет та формаль булмаган төркемдә торуын ачыклыйлар. К сожалению, у нас есть. Кызганыч, бездә тизлекне арттыручы төркемнәр бар. Алар өчен ул модада, күбрәк кагыйдә бозган саен, шуның кадәр яхшырак дип уйлыйлар. Яшь машина йөртүчеләр проблемасы безнең республикада бик тирән. Средств связи очень много раз. Элемтә чаралары күп, аерым идея астында яшьләр берләшә, аларның үз амбицияларын чыгарасы, көч-куәтен күрсәтәсе килә, ләкин моның өчен мөмкинлек юк. Бер автодром бар, анысына да һәркемнең акчасы җитми ди Алик Шатов. Быел Татарстанда юл казалары кисәк арткан, инде 29 кеше һәлак булган. ЮХИДИ фикеренчә, төп сәбәп кагыйдәләрне тупас рәвештә бозу, йөртү культурасы түбән. Россия юлларында хәл тагын да катлаулырак, хәтта федераль дәрәҗәдә тизлекне арттырган өчен штрафны 5000 сумга арттыру тәкъдиме яңгыраган иде, ләкин хөкүмәт башлыгы кире бурды. Для многих, это просто непосильно. Хәзер Татарстан юлларында зур үзгәреш көтелә. Беренчедән штрафны арттырып түгел, киресенчә, юлда тизлек режимын күтәреп керешмәкчеләр. Шундый тәкъдим белән Татарстан буенча эчке эшләр министры Артем Хохорин чыккан иде. Урынды урынсыз куелган 40 билгеләреннән туючыларга бу яхшы яңалык. Җырчы Илназ Гарипов та тизлек арттырырга ярата. Менә 40. Менә бу Аделька той урамы, һәм анда 40. Киң урам, 3 полоса. Менә аңлыйсызмы, 40 знага менә ул җәяү барган кебек. Мондый мисаллар шактый. Казанның Биектау ягына йөрүчеләр яхшы белә, Дәрвишләр бистәсенә җитәрдә кинәт пайда булучы 40 юл билгесе күп машина йөртүчеләрнең ачуын чыгарадыр. 5 полосалы юл, як-якта урман, бернинди торак пункты да юк. Ә ни өчен 40 соң? Мантык аңлашылмый. Я не пойму логику. Мин мантыкны аңлый алмыйм. Балалар бакчасы, базар булган урында да 40, 3 полосалы киң юлда да 40. Кайда соң логика? Менә Чаллы юлы 70-50 билгеләре белән тулган. Бер машина туктый башлый, икенчесе туктап тормый һәм юл казасы барлыкка килә. Гәрчә юлны яхшылап ясадылар дип гаҗәпләнә Алик Шатов. Кыш көне үзгәртергә ярамыйдыр дип уйлап торам мин. Кыш көне хәзер менә бозлавык, ике яклы жол булса, алар арасында монда канат булса, мин уйлап торам, кайсы бер җирләрдә куярга була 80-90-ны. Киләчәктә 40-ларны алырга Горький шоссесы белән Мамадыш трактында 80 билгесен куярга телиләр. Безнең шәһәребез буйда инде әкрен тизлекле шәһәргә әйләнеп калды дип әйтәс килә, чөнки 40 күп җирдә, кирәкмәгән җирләрдә дә бар ул. Машиналар тизрәк йөри башлый. Минем уйлавымча дөрес. Чаллы юлларында күп җирдә 50 тора. Авылга поворот, авылга әйтимдә 2 чакрым, нәрсә кадәр андый ниләр, знаклар. Сүз уңаеннан узган ел М7 трассасының бөрелешендә сәгатенә 110 км барырга рөхсәт иткән билге куелды. Димәк, 130-га кадәр бастырырга мөмкин булган һәм бу участокта бернинди һәлакәт тә булмаган. Казан-Чаллы юлын тулысынча 4 полосалы итеп ясагач, аварияләр дә кимәгән. 90 км/сәгать ул элеккеге машиналарга да булган, хәзерге машиналарга да. Бар бит безнең менә икенче илләрне карасак 120-дән төшермәскә дигән. Алдынгы илләрдә тизлекне киметкән өчен штраф салырга мөмкиннәр. Менә Германия автобаннарында 130 км-дан да күбрәк бастыру тыелмый. Захожу 140.
Тизлекне арттыру белән бер рәттән инде 2024 елда Татарстан юлларында пилотсыз КАМАЗлар йөри башларга мөмкин. Алар чыкса, иминлекне кем тәэмин итәр? Булай да бәрелешеп торган заманда йөртүчесез машиналар булганда хәрәкәтне ничек көйлисә, хәзер Дәүләт Советы яңа канун әзерли. Закон алдык, ярый, все юлга чыгарабыз, мондай машина йөрсеннәр генә түгел. Анда күп йөзләп документ норматив баслар әзерләргә кирәк. Инде бүген Иннополиста да көн саен пилотсыз такси йөри. Тәҗрибә бар, ләкин йөртүчесез машиналар гадәти юлда үзләрен ничек тота, сорау уята. Илкүләм проектта куелган бурыч буенча инде 5 елдан республикада юл казасыннан үлүчеләр саны 2-3 тапкырга кимергә тиеш. Бу уңайдан ЮХИДИ хәзер автомәктәпләрне тикшерүне көчәйтәчәк. Чөнки авария китереп чыгаручылар арасында мәктәпне соңгы 2 елда тәмамлаучылар күп. Димәк, таныклыгы бар, белеме сай. Айза Шаймарданов, Гадел Миндебаев, Яңа Гасыр каналы.